Поломок а не было. Машин сделали. Машин 16 сделали. Рустам Миңниханов на шәһәрнең транспорт җитештерү мөмкинлеге белән таныштыралар. Чаллы гомумән автомобиль каласы. Монда кайсы ишманы алып карасаң да, ул я техника җитештерә, я аның өчен кирәк-ярак. Мы вообще ее проектировали как машину быстрой доставки персонала. Бу машина эшчеләренә тиз арада кирәкле урынга илтеп кую өчен кирәк. Әйтик, коткаручылар, нефтчеләренә шулай ук авыл хуҗалыгында файдаланырга була. Ул тулысынча диярлек үзебезнең детальләрдән ясалган. Республика рәисен предприятиеләрнең яңа икътисади шартларга ничек яраклашуы кызыксындыра. Менә бу оешма су җылыту җайланмалары ясый. Россиягә карата кертелгән санкцияләр шартларында чит ил детальләрен үзебезнекенә алыштыру юнәлешендә 2021 елда эшли башлаган. Бу җитештерү импортозамещающий булып тора, шала штрафетек. Чөнки Восточная Европадан күп кенә производителләр китте. Мондый водонагревательләр дөньяда юк, безнең патентлар бар. Яршалыда шундый 25 мең кеше һәм урта бизнес оешмасы бар. Аларда автоқала халкының 3-тән 1 өлеше эшли. Тулайым территория продуктының да 3-тән 1-ын алар тәэмин итә. Бу хакта бүген шәһәрнең хисап утырышында сөйләштеләр. Былтыр Яршалыда 331 миллиард сумлык продукция җитештерелгән. Тышкы йогынты һәм санкцияләргә карамастан 600 га якын миллиард сумлык сәнәгать продукциясе ясалган. Өстенлекле үсеш территорияләрендә 42 резидент исәпләнә. Алар суыткыч, кир юу машинасы, телевизорлар җыя. Шәһәргә 65 миллиард сум инвестиция җәлеп ителгән. Ел нәтиҗәләре буенча Яршалы бу юнәлештә республикада лидер. Социаль-икътисади күрсәткечләр буенча Татарстанда 8-нче урында. В текущем году предприятия столкнулись с этим рядом трудностей. Сәнәгать оешмалары каршында яңа бурычлар тора. Яңа элемтәләр булдыру, яңа логистика юлларын табу, продукцияны сату өчен яңа урыннар эзләү. Шулай ук шәһәрдә бизнес үсеше өчен дә урыннар җитми. Хәзер развитие сәнәгать паркының 3-нче өлеше төзелә, анда 12 резидент булачак. Күн кадагындагы темаларының берсе өлешчә мобилизация гәләгүчләргә һәм аларның гаиләләренә ярдәм итү. Махсус хәрби операция башланганнан бирле Яршалыдан 500 тонна гуманитар йөк җибәрелгән. 2022 год стал испытанием на прочность для всей нашей страны. 2022 ел безнең өчен сынау елы булды. Өлешчә мобилизация буенча егетләрне озаттык. Хәзерге хәл дөньяда барында үз урынына куйды. Тормышта иң әһәмиятлесе гаилә, балалар, ватан икәнен аңладык. Мобилизация буенча чакырылучыларга ярдәм итү өчен бөтен шәһәр берләште. 2022 елның катлаулы булуы турында КАМАЗ оешмасы генераль директоры Сергей Кагогин да сөйләде. Предприятие шәһәр сәнәгатенең 41 процентын алып тора. Былтыр 267 миллиард сум табыш алганнар. Кремне арттыру өчен яңа проектлар гамәлгә ашырыла. Әйтик, үзебездә цифрлы автомобиль җыярга җыйналар. Для обеспечения технологического суверенитета была поставлена цель возобновить производство поколения автомобилей К5. Илнең технологияләр буенча мөстәкыйльлеген тәэмин итү өчен К5 моделле автомобильләр чыгару бурычы тора. Февральдә шундый беренче машина конвейердан төште. Безнең электробус Россиянең иң яхшы 100 товары исемлегенә керде. КАМАЗ заман таләпләренә җавап бирерлек итеп эшли. Киләсе елларда Чаллыда кадрлар мәсьәләсен хәл итәсе бар. Эшче куллар җитмәү проблемасын узган атнада Иминлек Совет утырышында караган иделәр. КАМАЗ җитәкчелеге, Чаллы хакимияте һәм Мәгариф министрлыгына яңа бурычлар куелды. Рөстәм Миңниханов үз чыгышында Чаллының муниципалитетлар арасында аерым бер урын алып торуын ассызыклады. Шәһәр республика икътисадына зур өлеш кертә, диде ул. Набережный Челны – это город второй по численности нашей республики. Занимает особое место среди наших муниципалитетов. Тотрыклы үсешне саклау өчен ул инвестиции проектларын тормышка ашырырга, заман таләпләренә туры килгән җитештерү урыннары ашырырга кушты. Аеруча сәнәгать паркларында республика җитәкчелеге Чаллыда әлегә проблема булып калган мәсьәләләрне дә атады. Халык контроле порталына идарә компанияләре, коммуналь һәм юл хезмәтләренә зарланып язучыларның саны арта. Социаль челтәрләрдә дә шундый ук хәл. Особое внимание требует вопросы жилищно-коммунального хозяйства. Растет количество обращений. Ну, люди видят, что система народного контроля работает, обращаются, ругают власть. Много вопросов, связанных с работой управляющих организаций, коммунальных служб. Сәламәтлек саклау тармагы буенча да мөрәҗәгатьләр бар. Социальный опрос показывает, качество медицинской помощи удовлетворены 62%, в среднем по республике 75%. Обратите внимание, біздің горздрав команда. Мында ма? Ага, вот вы здесь, да? Вот давай посмотри. Бүгін ашығыш ярдәм станциясы баш табибы республика җитәкчелегеннән 5-нче шәһәр хастаханәсенең проектын ясау, эш хастаханәдә медицина җиһазларын яңарту өчен ярдәм сорады. Вопрос финансирования проектных работ на полную мощность, то есть необходимо выделение финансов. Утырышта район белән шәһәр арасындагы элемтәгә аерым игътибар бирелде. Авыл халкы шәһәрдәгеләрне арзан бәядән сыйфатлы азык-төлек белән тәэмин итә.
Тукай районы белән Яршаллы шәһәре төзелеш тармагында да бер-берсенә бәйләм. Әйтик, район җирлекләрендә инфраструктура проблемасы бар. Әлеге юнәлештә бергә актив эшләргә кирәк, диде рәис. Бүген Яршаллыда 528 меңнән артык кеше яши. 131 балалар бакчасы, 81 мәктәп бар. Узган ел яңа коворкинг зоналар, студия һәм остаханәләр булдырылган. Ел нәтиҗәләре буенча шәһәрдә спорт белән шөгыльләнүчеләр 55%-ка җиткән. Яршаллыдан Рания Абдрахманова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.